Dağlarda kıyaşığa Kıyaşlı selamlikim Savmı kıyaşsını mesuşa Esselamu aleykim Esselamu aleykim Esselamu aleykim Esselamu aleykim Esselamu aleykim Telaş kışı iman biri gel Yıkılıp tuğan dili Üst dilimde size selam Esselamu aleykum Esselamu aleykum Esselamu aleykum Esselamu aleykum Esselamu aleykum Aşık bəxit işikləri Bəxit bilib bulasın hər gün Ey qardaşlar, millətdaşlar Esselamu aleykum Esselamu aleykum Esselamu aleykum Esselamu aleykum Esselamu Kıyaşığa Kıyaşlı selamlikim Savmı kıyaşsını mesuşa Esselamu aleykum Esselamu aleykum Bik şat sizini gururga Esselamu aleykum Rahmet ilgenigizge Esselamu aleykum Esselamu Зур рәхмәт алкышларыгыз белән каршы алганыгыз өчен. Исәнлек, саулыкта булып, иләрегезгә бәхет, куаныч килсен, гаиләләрегезгә иминлек, тынычлык иңсен. Йөрәк түребездән чыккан изге теләкләребезне, җырларыбызны, биюләребезне без янә сезгә күрсәтәбез. Хөрмәтле тамашачыларыбыз! Рәхмәт бик зур. Ничек кәефләр, әйбәт кенәме? Минеке дә рәхмәт сораганыгыз өчен. Менә күбегез көтмәгәндер мине мондый кыяфәттән, әйме? Үзем дә в шоке. Я, бу программага инде бу костюмны хатын бүләк итте миңа. Ничә ел сорый инде. Әйдә ди, берәр концертыңны хан киеменнән киенеп башла әле, матур булачак ди инде. Хан киеменнән чыксаң әле, бер артистның да алай киенгәне юк, фәлән дә төгәндә фәлән хатын кызны үзегез беләсез бит инде. Мин аңладым инде нәрсәдә эш икәнен. Шул теге великолепный век киносын карап ышкына буга инде. Хан кирәгеңә, Сулейман хәзрәтләре, янда бер мужик килеп бит постоянно. Шуның белән мине тиңләмәкче була. Шуңа гашык икән минем хатын. Соң җан кисәгем мин әйтәм, миннән хан ясамакчы булгач, костюм гына түгел, аның минимум бер 5 хатыны булырга тиеш инде тогда дим. Юк ти, син бер генә хатынлы хан буласың әле диде. Ну ярар дуслар, аннан соң инде костюмын тиктек тә нормальный артист ничек бит? Башта җыр ясый, аннан җырга туры килә торган костюм эзли. Безнең бөтен әйбер киресенчә инде һәр вакытта. Башта костюм тегәбез, аннан шул костюмга туры килә торган җыр эзләп йөрибез. Аллага шөкер, менә моны бу җырны бит инде ассаламу алейкум җырын Муса Маликов җырлый. Аның кадәр җырлый алмасак та рәвешен китердек инде, әнә восточный стильдә эшләдек. Ну, аннан соң дуслар, икенче проблема килеп басты әле. Мондый кыяфәттән юморист буларак нәрсә сөйләрмен микән дип.
Теләсә нәрсә сөйләп булмый бит инде мондай хан костюмыннан. Аллага шөкер, андый вакытта миңа һәрвакыт ярдәмгә килә шушы дусларым. Менә бу ике зәңгәр баянист, алар зәңгәр баянлы җегетләр ник сүзгә бәйләнәсең син, Менә кулчабыгызлар, чисти сүзгә бәйләнделәр инде алар, менә шулай. Менә алар инде һәрвакыт миңа тәкъдим итәләр нәрсә сөйләргә, нәрсә эшләргә. Роберт менә күзлекле җегет инде бик акыллы, миңа әйтә, Данир ди, мондый кыяфәттән тарихи вакыйгалар сөйләргә кирәк ди. Чөнки сиңа карау белән инде история, тарих күз алдына килә. Син бит әзме күпме бийсең ди. Давай ди менә төрле халыкларның биюләрен каян килеп чыкканнарын кызык итеп тамашачыларга җиткерде. Чыннан да без әле төрле якларда йөрибез бит дуслар. Милләттәшләребезне күрәбез, анда Мәскәүдә дә, Петербург якларында да, Удмуртия якларына әйләнеп кайттык. Башкортстан ягында, кстати, мин бер кайчан да татарны башкортка, башкортны татарга бүлмим. Ну анда концертлар булганда Берсендә хәтерлим, Башкортстанда бер абзый килеп кирде дә, занавес артына, инде кулис артына, "Һез татардар, без Башкорттан көләһегез, без дә маскал итәһегез" инде. Мин алай димәсем. Мин бер кайчанда кешенең милләтенә карамыйм, чөнки үземнең әбием Башкортстаннан, бабам татар, әтием үзбәк, үзем чуаш. Авыр ситуация инде нәселгә килгәндә дуслар. Шуңа Әнгам Атнабаев, Башкортстан шагыйре язган бит. Татармы син, башкортмы син? Анда түгел мәсәлә. Татардан да, башкорттан да урыс туа, вәт бәләди. Зур рәхмәт дуслар. Ну, әйтик биюләргә килсәк инде, менә мин үзем татар биюләрен биеп үскән җегет, ләкин башкорт биючеләренең костюмнары күбрәк ошый. Аларның байрак ничектер костюмнары татарныкына караганда күргәнегез бардыр. Башкорт биюче җегетләренең аларның бит монда да мех, тегендә дә мех, монда да бөтен җирдә мех. Мех татарча ничек әле? Жон. Бөтен җирдә жон, күрәсең татарларда ул вакытта жон булмаган әле. Ничек бийләр алар күргәнегез бардыр инде башкорт җегетләре матур итеп йөри. Мин дуслар менә башкорт көйләрен уйнап җибәрде инде җегетләр. Озак уйладым, каян килеп чыккан микән башкорт биюе дип, һәм үзебезчә инде бу юмор ягыннан гына килдек шундый нәтиҗәгә.